Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Бәйрәм маршы Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгы уңаеннан узачак парадка репетиция үткәрелә. Габдулла Тукайның тууына 137 ел Татарстанда туган тел көнен билгеләп үттеләр. Чаллыда Сабан туй көне билгеле, бәйрәм кайчан узачак? Опалы энеле янгында хәлак булалар. Тукай районының Турбин бакчачылык ширкәтендә иртәнге сәгать 4-ләр тирәсендә янгын чыга. Версияләрнең берсе буенча бәхетсезлек очрагы электр үткәргечендә кыска ялганыш аркасында килеп чыгарга мөмкин. Ләкин барлык нечкәлекләрне дә ачыкларга кирәк. Тулырак алдагы материалда. Бокча участогы урынында хәзер күл өеме янгын нәтиҗәсендә йорттан бары тик кирпеч диварлары гына калган. Калганы бар нәрсәдә янып беткән. Ут беседкага да барып җитә. Гадәттән тыш хәл турында хәбәр диспетчер пультына 3 сәгать 30 минутта килгән. К моменту прибытия пожарных подразделений кровля здания обрушилась вовнутрь. После тушения пожара в пожарном мусоре было обнаружено сильно обгоревшее тело, предположительно мужчины. В дальнейшем в ходе также разбора обнаружили второе тело, предположительно женщины. Нәтиҗәдә 28 яшьлек хатын-кыз һәм 25 яшьлек ир-ат мәетенә тап булалар. Алар апалы энеле булуы ихтимал. Бакчаларын сатырга әзерләнгәннәр шуңа кичтән кунып калганнар дигән фикер бар. Билгеле булганча, бу үзәк урамындагы бердән-бер йорт булып чыга. Янгын чыкканын күршеләр соңрак күреп ала. Пожарлар булгалы инде менә былтыр 9-нчы урам янды бөтенләй капитальный. Алар анда яши торган кешеләрне аларның электропроводтан чыкты дип сөйләделәр инде. Алар анда яши торган булганнар. Быел менә бусы икенче случай була инде. Үзебезнеке дә менә 3 ел тамамлап яндык. Полностью янып беттек 30-нчы урамдан. Шуңа ишеттек тә килдек карарга. Йөрәктәр авыртып тора инде пожар дисәң. Шу, ну, булгалы инде кайда булгаламы соң, бүтән җирдә булгалы пожар. Су юк. Су булса да краннарда менә более-менее булыр сиптерергә. Янгынның сәбәпләре әлегә ачыклана. Лилия Гатина, Эльмира Ганнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгы уңаеннан узачак парадка репетиция үткәрелә. Студентлар һәм мәктәп укучылары 9 майны лаеклы үткәрү өчен көн сайын марш баса. Әзерлек мәйданчыгы булып 82-нче кадет мәктәбе территориясе тора. Репетицияләрнең берсендә безнең төшерү төркеме дә булды. Стройда туру һәм төгәл адымнар белән атлау, булай итеп солдатлар түгел, ә югары уку йортлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары, шулай ук кадет мәктәпләре укучылары стройда йөрүне кабатлый. Башта балалар үзләренең белем бирү учрежденияләрендә парадка репетиция ясаган, хәзер алар барысы бергә җыелды. Парадта катнашучыларның һәрберсе бу үзләренең теләге икәнлеген белдерә. Сказали то, что вот на 9 мая на ГЭСе будем шагать. Я думаю, ну давайте попробую. Попробовала один раз, понравилось. Все равно же гордость там. Тем более, когда проходим, там же на родине мать, там аплодисменты всякие идут. Вот это вот приятно очень. Хотелось попробовать себя в этом. По телевизору смотрел, охот тоже так же вот выступить. Да, и наши деды тоже так выступали. Парадта меңгә якын чаллылы катнашыр дип планлаштырыла. После 1 числа мая мы выходим на репетицию уже на территории мемориала «Родина-Мать», где пройдет сам торжественный парад, и начнем проводить репетиции там. Участвует 32 коробки. Студентлар һәм укучылардан тыш парадта шик буе хезмәте ветераннары, хукук саклау органнары вәкилләре, кавалерия, шулай ук техника катнашачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Ганнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген туган тел көне һәм бөек шагыйрь Габдулла Тукайның тууына 137 ел. Бу уңайдан республикада күп чаралар планлаштырылган. Шул исәптән Чаллыда да. Мәсәлән, 38-нче комплекс халкы һәм 54-нче гимназия укучылары да читтә калмаган. Алар бәйрәмне ничек үткәрде? Бу хакта Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләячәк. Ясмина 5-нче сыйныфта укый. Ул татар мәдәниятен һәм телен саклап калуның мөһимлеген аңлый. Шуңа күрә чарага җаваплы әзерләнгән.
Мин менә шигырь сөйләдем, шигырь Сабыйга. Без бик озак әзерләндек. Мин татар телен белүемә горурланам. 54-нче гимназиядә әзерлек алдан ук башланган, балалар проектларын яклаган. Ә бүген укучылар татар милли костюмнары киеп килгән, малайлар түбәтәйләр, кызлар исә калфаклардан. Көне буена Тукай безнең күңелләрдә, Тукай безнең йөрәкләрдә, шушы милли рух татар гимназиясендә югалмасын өчен без аны истә һәр вакыт инде кичкенә чактан ук сеңдереп үстерергә балаларны тырышабыз. Ринат Гыйләҗев исемендәге скверда инде 5 ел 26 апрельдә туган тел бәйрәме уза. Туган телне искә алып, һәм туган тел ул үлмәс өчен шушы кичәне без оештырырга уйладык һәм булдырабыз. 5нче ел инде менә быел 5нче ел 5нче тапкыр бу чара үткәрелә. Укучылар һәм укытучылар татар телендә шигырьләр укыдылар, ә чара ахырында барысы бергә туган тел җырын башкардылар. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда Собан туйы көне билгеле. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов милли бәйрәм уздыру турындагы карарны имзалады. Чаллыда Собан туй бәйрәме 17 июньдә узачак. Авыл һәм районнарда 10-11 июньдә. Казанда милли бәйрәмебезне 24 июнь көнне билгеләп үтәчәкбез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Больше лайкать, тестить, драйвить. Больше лайкать, тестить, драйвить. КВЛ Джолион. Больше лайкать, тестить, драйвить. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Послезавтра мой первый забег. А ты? Предатель. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Продсклад «Победа». Персики консервированные 159,90. Блинчики по-домашнему с мясом 149,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам.